Балтач урта мәктәбендә бүгенге көндә 672 укучы белем ала. Укучыларга белем һәм тәрбия бирүдә 64 педагог хезмәт куя. Мин белгән бердән-бер матурлык ул сәламәтлек дип әйткән немец шагыйре Генрих Гейне. Безнең мәктәптә дә төп максатларның берсе укучыларның сәламәтлеген саклау һәм ныгыту буенча үзлексез эш алып бару. Быелгы уку елында иң зур куанычыбыз Дәүләт Думасы депутаты Фатих Сибгатуллин һәм районыбыз башкарма комитеты ярдәме белән мәктәбебез 5 уен һәм спорт мәйданчыклы булды. Булар волейбол, баскетбол, тренажер һәм уен мәйданчыклары. Мәктәбебез замана белән бергә атлап барырга тырыша. Елдан-ел сыйныфлар һәм коридорлар мәгълүмати күрсәтмә стендлар белән баетыла. Балаларның, хезмәткәрләрнең тормыш куркынычсызлыгын саклау максатыннан мәктәпкә куркынычсызлык пульты һәм төрле урыннарны күзәтеп тору өчен видеокамералар урнаштырылды. Файдадан ук сез мәктәбебезнең төрле бәйгеләрдә, спорт ярышларында яулаган уңышлары белән таныша аласыз. 2013 елда мәктәпкә федераль программа кысаларында капиталь ремонт уздырылды. Мәктәптә заманча җиһазландырылган 55 класс кабинет эшләп килә. Интернет челтәргә тоташтырылган информатика бүлмәсендә укучылар өчен компьютерлар бар. Һәр фәнне югары белемле, кызыксынучан, һөнәри бәйгеләрдә үзләрен күрсәтә алган мөгаллимнәр укыта. Укучылар киләчәктә нинди һөнәр алачакларын уйлап, бигрәк тә химия, инглиз теле, физика фәннәрен кызыксынып укыйлар. Төрле конкурс, бәйгеләрдә катнашалар. КНИТУ, КАИ уку йортлары уздырган республика күләм бәйгеләрдә безнең укучыларыбыз үзләрен курыкмыйча сыныйлар. 8нче сыйныфтан тормыш иминлеге нигезләре фәнен өйрәнә башлыйлар. Практик дәресләрне укучыларыбыз аеруча яраталар. Ярышларда теләп катнашалар. Форпост, Зарница кебек хәрби спорт ярышларында безнең укучыларыбызның уңышлары сөенерлек. Укытучыларыбыз һәр вакыт алдынгы технологияларны өйрәнәләр. Сингапур, БИС укыту системасын теләп кулланалар. Мәктәбебез һәрдаим яшь кадрлар белән дә баетылып тора. Биология фәнен яратып укучылар киләчәктә күбрәк табиб һөнәрен сайлыйлар. Һәм күзәтүләрдән күренгәнчә укучыларыбыз бер дә ялгышмыйлар. Укучыларның буш вакытларын файдалы уздыру өчен мәктәптә уңай шартлар тудырылган. Күп санлы түгәрәкләр эшләп килә. Картинг, радиотехника, авиамоделирование буенча бәйгеләрдә катнашалар һәм сынатмыйлар. Безнең мәктәбебездә юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнү өчен махсус кабинет бар. Укучылар һәр өлкәдә үзләрен сынап карарга яраталар. 1-11 сыйныфларга хәтле әлеге бүлмәдә рәхәтләнеп шөгыльләнерлек шартлар тудырылган. Шахмат түгәрәгенә йөрүчеләр укучыларыбызда ярышларда уңышлар яулыйлар. Бала чакта китап укудан да күңелле нәрсә юктыр. Китаплар зур тормышка әзерләүче дусларыбыз. Китапханәнең уку залы, китап саклау бүлегенең зур якты булуы эшчәнлек өчен уңай йогынты ясый. Тагын зур куанычыбыз, мәктәбебез быел яңа ашханәле булды. Якты, иркен, заманча җиһазландырылды безнең ашханәбез. Мәктәбебездә 2 шәфкать туташы заманча медпунктта хезмәт күрсәтәләр. Гигиена, режим, сәламәтлек өчен пропаганда алып бара безнең шәфкать туташларыбыз. Җылы, йомшак мөгалләмәләре өчен укучыларыбыз да бик ярата үзләрен. Зур горурлыгыбыз мәктәп музее. Биредә мәктәп тарихы, борынгы тормыш көнкүреш җиһазлары, мәктәп тарихына бәйле булган күренекле шәхесләребез турында мәгълүматлар урын алган. Музейга экспонатлар туплауда үзебезнең укучылар, әти-әниләр, хезмәткәрләр зур көч куйды. Ветеран укытучыбыз Нахсун Мөхәммәтҗанов һәм рәссам Тахир Ильясовның хезмәте бәяләп бетергесез. Мәктәптә форпост отряды эшләп килә. Укучыларыбыз җиңү парадында горур атлыйлар. Халкыбызның гадәт йолалары, бәйрәмнәрендә ярата укучыларыбыз. Каз өмәсе күренеше белән Тинчурин сәхнәсендә дә балкыды алар. Барабанчылар отряды районыбызның горурлыгы. Күбесе безнең мәктәп кызлары.
Күп бәйрәмнәрдә сәхнә түрендә алар. Район сәнгать мәктәбенә йөрүче укучыларыбыз Созвездие йолдызлык фестивалендә дә җиңү яуладылар.